20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Өлешчә мобилизация тәмамланды. Мобилизация граждан также выполнена. Татарстанда ул ничек узган? Нәтиҗәләр һәм бурычлар турында Фәйрүзә Мәҗитова. Хәрби бурычны үтәргә әзер. Боевой настрой сенсау кайтып залатласа. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның чираттагы төркемен Казаннан ничек озаттылар? Алия Сабирова күреп кайтты. Алдынгы технологияларны бүгенге таләпләргә туры килерлек итеп ничек файдаланырга? 5 килодан 1 тоннага чаклы көтәреп йөргән беспилотниклар, алар хозяйствода бик кирәк. Хәзерге вакытта бик кирәкләр. Хөкүмәт йортындагы фикерләрне Илдар Сафиуллин да тыңлап кайтты. Бердәмлектә безнең көч. Изләгән милләт һәм төрле дин әһелләре бергә кайнаган Казанда бу сүзләр һәр чак актуаль булачак. Татарстанда һәм баш калада халыклар бердәмлеге көне уңаеннан нинди чаралар узачак? Бу хакта Илгиз Шаков. Татарстан Россиянең оборона министрлыгы өлешчә мобилизация буенча куйган бурычны тиешенчә үтәгән. Бу турыда бүген Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында уздырган киңәшмәдә белдерде. Үткән атнада чакырылучылар хәзер Казанның югары хәрби команда училищесында өйрәнүләр уза диде президент. Ул уку йорты директоры Кирилл Кулаковка аларны кием салым, кирәк ярак белән тәэмин итү бурычын куйды. Хәрби әзерлекне тиешле дәрәҗәдә оештырырга кушты. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләре даими рәвештә республика җитәкчелегенең игътибар үзәгендә дә булачак. Шулай ук гуманитар ярдәм җыю буенча да зур эш алып барыла. Министр обороны Российской Федерации Сергей Кожугетович Шойгу 28 октября текущего года доложил президенту страны Владимиру Путину о завершении мероприятий по частичной мобилизации военнообязанных. Өлешчә мобилизация тәмамланды. Рөстәм Миңнеханов республика алдына куелган бурыч үтәлде дип белдерде. Бөтен ил буенча резервтагы 300 мең ир-ат хәзер хәрби әзерлек уза. Алар арасында повес калган Татарстан егетләре дә бар. Нашей республикой доведенные Министерством обороны задания по мобилизации граждан также выполнено. Призывной комиссией республики по мобилизации под руководством Алексея Валерьевича Песошина и Нигматульна Рустам Камильевича совместно с муниципальными комиссиями под руководством глав городов, районов проведена очень большая работа. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның бер өлеше хәрби частьләргә озатылды. Алар анда әзерлек уза. Үткән атнада чакырылучылар хәзер Казанның хәрби команда училищесында. Аларны сыйфатлы ризык, тиешле кирәк ярак белән тәэмин итү бурычын куйды президент. Начальнику училища Кулакову Кириллу Денисовичу необходимо организовать на должном уровне работу по экипировке, подготовке и слаживанию воинских подразделений. Если какие-то вопросы будут возникать, Кирилл Денисович, пожалуйста, обращайтесь. Это наша общая задача. Мобилизация буенча чакырылучыларның гаиләләренә булышлы күрсәтү төп бурыч дип билгеләп үтә Рөстәм Миңнеханов. Татарстанда өстәмә ярдәм чаралары расланды. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның һәр баласына бер тапкыр 20 мең сум акча түләнә. Сабыйлар бакчага бушлай йөри. Укучыларга транспорт, музей, театр, бассейн, спорт залларына килгән өчен түләргә кирәкми. Как я уже неоднократно подчеркивал, сегодня одна из основных задач – это забота о семьях. Семьи военнослужащих и граждан, призванных на военную службу по мобилизации. И, конечно же, особое внимание я прошу обратить на семьи погибших военнослужащих. Республикада ярдәм янәшә хәрәкәте эшчәнлеген җәелдерде. Мобилизация буенча алынучыларның гаилә әгъзаларыннан кайнар линия телефонына килгән мөрәҗәгатьләр карала. Гуманитар ярдәмне тиешле урынга илтеп җиткерү, мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә булышу белән 675 волонтер шөгыльләнә. Во всех городах, районах республики созданы муниципальные штабы движения, ведутся работа по составлению социальных паспортов семей мобилизованных и сбора потребностей. В 15 вузах республики открыты гуманитарные штабы движения. Гуманитар ярдәм туплауга эшмәкәрләр дә кушыла. Казан студентлары һәм волонтерларның хәрби кием тегә башлауы хакында берничә тапкыр без дә күрсәттек. Берәүләр тукыма сатып ала, икенчеләр кием өлгесе кисә, өченчеләр тегеп бирә. Поручаю Кабинету министров республики подготовить в ближайшее время, провести совместные заседания оперативного штаба и республиканской призывной комиссии по
мобилизации граждан с рассмотрением итогов частичной мобилизации, задач по обеспечению безопасности республики в условиях специальной военной операции, мер по поддержке семей погибших и граждан, призванных в ряды вооруженных сил. Билгеләнгән ярдәм чаралары мобилизация буенча чакырылучылар һәм аларның гаиләләренә барып җитсен өчен барлык чараларны күрергә дигән бурыч куйды президент. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Татарстаннан өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең чираттагы төркеменә бу елларда Казаннан заттылар танк училищесында хәрбиләр һәм аларның туганнары өчен митинг оештырылды. Монда 1232-нче мото укчылар полкы җыелган иде. Алар республикадагы хәрби әзерлек курсларын тәмамлый. Хәзер ир-егетләр хәрби частьләрнең берсенә юл тота. Аларны озатырга туганнары, дуслары җыелды. Теләкләрен республика җитәкчелеге, руханилар һәм волонтерлар җиткерә. Илсурны затырга гаиләсе килгән, хатыны, әнисе, туганнары. Юлга дип тәмтемнар пешергәннәр. Ул 2016 елда Росгвардиядә хезмәт иткән була. Атучы полигонда армиядә алган күнекмәләрен искә төшергән. Исән сау кайтарга безгә. Әниләр көтсен, катын көтсен. И всем здоровья. Исән сау әйләнеп кайтсыннар, үз аяклары, үз куллары белән, үз бәхетләре, тауфиклары белән. Кемнәр озата балаларын аларга барсына да сабырлык телим. Илешә мобилизация буенча алынганчы Әлмәт егете Илдар ерак араларга йөк ташыган. Армиядә дә шофер булган. Хәзер 1232-нче мото укчылар полкы сафында. Боевой настрой исән сау кайтып җитә сәгатьләсә. Әзерлек әйбәт. Яхшы бөтен әйбер. Хәрбиләрне озатырга дин әһелләре, волонтерлар, артистлар килгән иде. Республика җитәкчелеге исеменнән теләкләрне Ләйлә Фазлыева җиткерде. Доброй дороги. Хәерле юл телим барыгызга да. Татарстан сезне җиңү белән көтә. Ышанычыбыз зур. Сез безнең горурлыгыбыз. Мы уверены в вас и гордимся вами. Бу эшелонда китүче егетләр өчен Казанның танк училищесы полигонында хәрби әзерлек тәмамланды. Россиянең оборона министры Сергей Шойгу Татарстанда тупланган әлеге полкның командиры итеп Владимир Кочетковны билгеләгән. Тәҗрибәле хәрбиләр сүзләренчә, ир-егетләргә куелган бурычны үтәү өчен бөтен кирәк-ярак та бар. Солдаты мотострелкового полка. Полк тулысынча әзер, сәламәт булыгыз, сезнең тиз арада җиңү белән әйләнеп кайтуыгызны телибез. Ратных успехов и скорейшего возвращения с победой. Илешә мобилизация буенча чакырылучылар өчен Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова чыгыш ясады. Аллаһ Тәгалә саклап бирсен барсында. Без барыбыз да аларны көтәбез. Менә җиңү рухын, җиңү көчен югалтмасыннар, бердәм булсыннар. Шул вакытта гына җиңү белән кайта алачаклар алар. Республикадан узатылган эшелон хәзер хәрби частьләрнең берсендә әзерлекне дәвам итәчәк. Малай, кыз, әни, хатын, әнекәш. Шулар узата. Хисләр. Алгайын, тизрәк кайтырга. Үз теләге белән китте теләп. Мин горурланам шундый малай үстергәнемә. Ходай исән сау әйләнеп кайтырга насип итсен. Самый главный, менә малайы монда. Папа, исән сау әйләнеп кайтырга язсын дигән улым. Папа. Папа. Быстрый. Быстрый, бизай. Мин яратам сине тормыш, мин бит сиңа гашык күптән. Сыйпасаң да, сынасаң да, юктыр сиңа, юктыр үпкәм. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Түбән Камадан өлешчә мобилизация буенча чакырылучы егетләрнең соңгы төркемен заттылары Казанның җыелу пунктларына 50 кеше юл тотты. Өлешчә мобилизация буенча соңгы атнада гына да районнан 300 ир-егетне алып киткәннәр, шуларның 38-е узган атнада гаилә корып өлгерә. Район халкы һәм оешма предприятиеләр махсус хәрби операциядә катнашучыларга булышуын дәвам итә. Мисал өчен, бүген Түбән Камадан Лисичан шәһәренә хәрбиләр өчен кирәк-ярак җибәрелде. Район башлыгы мобилизация буенча чакырылган ир-егетләрнең гаиләләре һәм якыннарына ярдәм вәгъдә итте. Бер генә гаиләдә игътибарсыз калырга тиеш түгел. Һәр кеше игътибарда булырга тиеш. Шуңа күрә ниндидер этик психологик ярдәм кирәк буламы, дин әһелләрдә бар безнең. Шуңа күрә һәр гаилә кирәк, сөйләшергә кирәк, кулдан килгәнчә ярдәм итәргә кирәк.
Бүгін Яш гвардия ишмағы үйішмасы вәкиллері Мариупольға чираттағы гуманитар ярдәмне әзірләп жіберді. 2 тоннадан артық йөк түйеген машина иртәгә Донбаска барып җитәчәк студентларга, уку әсбаплары хәрбиләргә җылы кием салым, халыкка азык-төлек туплаганнар. Мондагы әйбернең күп өлеше Мариупольның дәүләт университеты һәм мәктәпләрендә белем алучылар өчен китаплар, методик кулланмалардан тора. Алар белән Казан федераль университеты тәэмин итә. Шулай озак саклана торган азык-төлек, ярмалар, яшелчә, җиләк-җимеш әзерләнгән. Махсус операциядә катнашучы хәрбиләр өчен кышка кием һәм юклар өчен махсус капчыклар да бар. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Октябрьнең соңгы көне Казанда чын мәгънәсендә кыш кебек булды. Иртәдән үк башкалада буран иде. Бу сезонның тәүге бураны. Урамда көчле җил һәм карлы яңгыр ява. Мондый һава торышы атна дәвамында күзәтеләчәк дип кисәтә синоптиклар. Көндез 4 градус җылыдан 1 градуска кадәр салкын булачак. Машина йөртүчеләрдән аеруча игътибарлылык сорала. Юлларда бузлавык булу ихтимал. Халык сынамышларына карасаң, 31 октябрьдә кар яуса, кыш салкын һәм иртә киләчәк. Ә менә белгечләр алдагы кыш узганына караганда салкынрак булачак диләр. Исегезгә төшерәбез, Казанда беренче кар 21 октябрьдә үк яуган иде. Узган елларда Алабуга һәм Ярчаллы белән Тукай районында яуган кар агачларны, йорт түбәләрен каплаган иде инде. Урыны белән калынлыгы 5 сантиметрга ук җитә. Тик әлегә температураның уйнавы нәтиҗәсендә яуган карлар эри бара. Ныклы финанс запасы булдырырга, бюджет өлкәсендә катгый дисциплинаны сакларга, предприятиеләрдә нинди проблемалар бар, ачыклап, булышлык күрсәтергә. Бүген хөкүмәт йортында узган утырышта Татарстан президенты шундый бурычлар куйды. Рөстәм Миңнеханов финанс, казначылык һәм салым органнары катнашында киңәшмә уздырды. Анда быелның 9 аенда республикада бюджеты үтәлеше турында сөйләштеләр. Ел ахырына кадәр яңа бурычлар билгеләнде. Алар нидән гыйбарәт? Теманы Гөлнәр Сайфетдинова дәвам итә. В текущей геополитической обстановке наши предприятия проводят непростую работу по перестройке бизнеса. Это, конечно же, в первую очередь изменение цепочек поставок продукции и комплектующих, организация импортозамещающих производств. Все это быстро не получается, везде есть свои сложности. Быелның 9 айында республиканың берләштерелгән бюджеты 362 миллиард сумга тулыланган. Шуның саллы өлеше 43% табышка салым. Салымны зур күләмендә түләүчеләрнең кертемнәр динамикасы уңай. Алар 83 миллиард сум тәшкил итте. Татарстан Республикасы финанс министрлыгы 1351 оешманы күзәтеп баруын дәвам итә. Бүгенге көндә салым түләүчеләрнең 9 айга хисабы бар. Андагы мәгълүматларга таянып, алга таба эш алып барыр өчен безгә салым органнары, икътисад министрлыгы, тармак министрлыклары белән берлектә салым кимүе көтелә торган оешмаларга тирән анализ ясарга кирәк. Быелгы күрсәткечләр гомумән алганда уңай, әмма тынычланырга ярамый. Хәзерге вазгыятьтә хәл катлауланырга мөмкин ди Рөстәм Миңнеханов. Салым органнары мәгълүматы буенча предприятиеләрнең зыянга эшләве 1,5 тапкырга арткан. Не просто там собрали, поругали, просто посмотреть, как мы можем включиться в эту работу, какую помощь на федеральном, на нашем уровне мы можем оказать. Барлык керемнәр һәм чыгымнар өлешен карап, резерв чыганаклар буенча эш алып барырга кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Самый большой резерв – это, конечно же, налоговая задолженность. Вот на 1 октября она достигла цифры 12,5 миллиарда рублей. Это половина нашего дефицита. Понятно, что там есть и банкрот, и все дела, но если взять к прошлому году, мы нарастили на 4,6 миллиарда рублей. Физик затлар кеременә салым 16% артып 76 миллиард сумга җиткән. Монда да салым кимергә мөмкин. Хезмәт хакын конвертта түләү ихтималы бар. Күзәтүне киметмәячәкләр. Особое внимание мы уделяем мобилизованным гражданам и их семьям. Аерым игътибар мобилизация буенча алынучыларга, аларның гаиләләренә бирелә. Булган сораулар тиз арада хәл ителә. Алар 2021 елга транспорт салымыннан азат ителде. Шулай ук бу табышка салымга да кагыла. Президент дәүләт килешүләре буенча бюджет акчаларын тотуда күзәтүне арттырырга, муниципалитетлар дәрәҗәсендә бурычлар буенча баланс комиссияләре уздырырга кирәклеген әйтте. Гөлнәр Сайфетдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.
Qozan Кремлендәге аушып баручы Сөембике манарасын заманча технологияләр ярдәмендә турайтырга мөмкиннәре. Бу хакта бүген Татнефтехиминвест холдинг җәмгыятенең директорлар советы утырышында билгеле булды. Хөкүмәт йортында даими узучы бу җыелышта Рөстәм Миннеханов алдынгы проектлар тәкъдим ителә. Шуларның берсе җирне тыгызлау алымы. Бездән катнашучылар шул ысул белән манараны турайтырга мөмкин дип саный. Шулай ук пилотсыз очкычлар һәм башка проектларны карадылар. Татарстан Фәннәр академиясе бу утырышта пилотсыз оча торган җайланмалар проектын тәкъдим итте. Аңа Россиядә генә түгел, дөньяда тиңнәр юк диләр. Бу очкычларны ясар өчен белгеч Татарстанда ультра югары молекуляр полиэтилен һәм аның нигезендә җепселләр җитештерә башларга тәкъдим итте. Алар ярдәмендә тагын бронежилетлар һәм армия каскалары ясап булачак. Сегодня беспилотники очень нужны. Очень нужны. Он стратегически важен сегодня. И это очень перспективный. Минобороны мы представили. Без үзебезнең җайланманы армия 2022 форумында тәкъдим иттек. Анда белгечләр кызыксынды һәм безнең проект хуплау тапты. Алар хәзер бик кирәк. Пилотсыз очкычларны төрле максатларда кулланып була. Я зашевелился там немножко. Заманча технологияләр ярдәмендә Кремльдәге авышкан Сөембике манарасында турайту мөмкинлеге бар. Инфраструктура һәм сәнәгать төзелеше оешмасы җитәкчесе Евгений Журавлев төрле урыннарда җирне тыгызлап ныгыту усуллары белән таныштыра. Яңача алым объекттагы җитештерүне туктатмыйча нигезен ныгытырга мөмкинлек бирә. По нагрузке это 30 тонн квадратный метр. Безнең алым ярдәмендә авырлык буенча 1 квадрат метрда 30 тонна, объектлек буенча объектны 20 сантиметрга кадәр күтәрә алабыз. Аннан да артыгын сынап караганыбыз юк әле. Ну вот давайте вот по башне Сөембике посмотрите, какие решения они могут предложить. Метаннан биопротеин алу терлекчелек тармагы өчен азык протеины кытлыгын юу итәргә мөмкинлек бирә. Бу проект белән Мәскәүдән килгән белгеч таныштырды. Җитештерелгән продуктны фармацевтикада кулланып булачак. Моның өчен предприятие Уралхим базасында сынау проектын башларга ниятлый. Бу юнәлеш Татарстан өчен бигрәк тә кошчылык тармагында кызыклы булыр ди белгеч. Количество Бу катлаулы процесс. Без Киров, Чепецкий шәһәренә бардык. Шул исәптән безнең белән Татнефть вәкилләре дә бар иде. Алар яхшы реакторлар ясадылар. в Кирове это будет здорово. Утырышта тәкъдим ителгән проектларның тагын берсе юллардагы буразналардан котылу. Башкортстан нефтехимия институты белгечче югары үзле нефтьне эшкәртеп, ышанычлы юл битум ясарга тәкъдим итә. Ул билгеләп үткәнчә, мондый чимал ныклыгы һәм температура үзгәрүенә бирешмәү белән үзенчәлекле. Рөстәм Миннеханов бу тәҗрибәне өйрәнергә һәм сынау участогы булдырырга кушты. Юлларда буразна барлыкка китерүче сәбәпләрнең берсе кышкы резинлардагы менә шушы шиплар ди белгечләр. Ләкин тәгәрмәчләрдә генә эш түгел, иң мөһиме технология үстендә эшләргә кирәк. Хөкүмәт узган җыелышта бүген шул хакта да җитди фикер алыштылар. Самая большая проблема это шипы. Но вы говорите, нет, вот сделаем, как вы сказали, один участок или там ничего страшного не случится. Все равно надо какие-то пути находить. Ул битумны шәргә була яхшы нефттән шәргә була да. А бездә менә бар яхшы нефттәге ага торган нефть. Бензин салак шулар нефттән. А бездә Татнефть хәзер ел буена ул 3 миллион тонн шул теге сверхвязкий нефтьләр битум чыгара йөрсендә. Шушы битумны Azizak işkərtib, polimir də kərəkmi, tağın rəsəndi химиялар kərəkmi, şuşunun bu toysunda təgə taşlarga da suğalır şol yolda. Түбән Новгородтан килгән белгеч су үткәргечләрне һәм канализация трубаларын сафтан чыгудан саклау өчен җиң дигән алым тәкъдим итә. Алар Татнефть һәм Алабугадагы пыяла җепсел җитештерү оешмалары белән хезмәттәшлек итәргә җыена. Рөстәм Миннеханов һәр проектны җентекләп өйрәнергә кушты. Ышаныч акланса, аларның гамәлгә керүе ихтимал. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Түбән Кама өчен кайгылы көн. Бирдә махсус хәрби операция барышында һәлак булган ике якташлары хәрбиләрне соңгы юлга озаттылар. 28 яшьлек Шәүкәт Мәннапов белән 53 яшьлек Евгений Полшков вафат. Икесе дә контракт буенча хезмәт иткәннәр, икесе дә кече сержант. Үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнәләр. Аларны соңгы юлга озатырга шәһәр җитәкчелеге, туганнары, хезмәттәшләре һәм дуслары килде. Мәңгелек ут мәйданында 1 минут тынлык. Шәүкәт Мәннапов һәм Евгений Полшков белән хушлашырга йөзләгән кеше килгән. Һәрберсенең кулында кызыл кәнәферләр. Бүген нинди сүзләрне әйтергә теләсәк тә, ул сүзләрне без табып бетереп алмаспыз. Аллаһ Таала үз рәхмәтеннән калдырмасын, күңелләренә тынычлык салсын, сабырлык бирсен. Әлбәттә, аларга бик авыр.
Шәүкәт Мәннәпов тумышы белән Үзбәкстаннан Түбән Камада балачагы һәм үсмер еллары үтә. 2012 елда Татарстан кадетлар корпусын тәмамлый. Шул ук елны армиягә алына. Таман мотоукчылар дивизиясендә бүлек командиры булган. Аның хезмәттәше Руслан Алиев сүзләренчә, Шәүкәт үзен махсус хәрби операция барышында да батырларча тота. Атыш вакытында иптәшләрен гәүдәсе белән каплап үзе һәлак була. Соңыннан батырлык ордены белән бүләклиләр. Аның 2 баласы калды. Он проявил себя как добросовестный, отважный военнослужащий. Үзен намуслы батыр хезмәткәр итеп күрсәтте. Ул безнең бүлекчәнең иң яхшы хәрбиләренең берсе иде. Хатырга малай түгел, нык таза малай иде. Коркаклар бармый бит анда. Ул кадетскийне бетереп, шын солдат инде. Бик жәлли мин аны, бик горурланам аның белән. Евгений Пальшков Түбән Кама районында туа. Казан энергетика техникумында белем ала. Озак еллар Техуглерод һәм Техноформ заводларында аппаратчы булып эшли. Август айында Тимер батальоны составында үз теләге белән махсус хәрби операциягә китә. Хезмәттәшләре һәм дуслары аны намуслы, ярдәмчел һәм гадел дип искә алалар. Товарищ, отлично. Бик яхшы тырыш кеше идем. Аны шундый итеп истә калдырырбыз. Безнең илнең данлыклы улы иде ул. Что он не опозорил свою честь и нашу Россию. Всегда отзывчивый, в любой беде, в любой помощи, всегда всем помогал. Ярдәмчел авыр чакта һәр чак булыша, бик кешелекле иде, үзен гел намуслы итеп күрсәтте. Вообще, все, что могут, только хорошее. Соңгы юлга озатырга килүчеләрдән геройларга чәчәкләр, җиңү һәйкәле яныннан хушлашу мәрәсиме зиратта дәвам итте. Шәүкәт Мәннәпов белән Евгений Пальшковны шәһәр зиратында Батырлар аллеясында җирләделәр. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Программаның кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Россия һәм Татарстанның халык артисты театр сәнгатенең якты йолдызларының берсе Ноэль Дунаев вафат. Ноэль Дунаев 1937 елның 3 маенда Зәй районы Әхмәт авылында туа. 1961 елда Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлагач, Татар академия театрында эшли башлый. Ноэль Дунаев һәр чак төп рольләр башкаручы, киң диапазонлы артист буларак танылды. Актерлык хезмәте белән бергә театр өчен пьесалар тәрҗемә итә. Казан мәдәният һәм сәнгать университетында актерлык осталыгы буенча укыта. Ноэль Дунаев көзгә ачы җилләрдә Ибраһим, Өч аршын җирдә Мирвәли, Канкай углы Бәхтиярдә Бәхтияр, Зәңгәршәлдә Җиһанша, Мәхәббәт турында сөйләшек спектаклендә Нугман һәм башка дистәләгән образлары белән халык күңеленә якты хатирә булып киреп калды. Актер катнашындагы Туфан Миннуллинның Гөргөри кияүләре спектакленә тамашачылар аеруча яратып йөргән. Ул анда Гөргөри ролен башкарды. Ноэль Дунаевны соңгы иртәгә сәгать 10-да Галәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрынан озатачаклар. Бу атна бер эш көненә кыскарак 4 ноябрьдә Россиядә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелә. Димәк, җомга көн ябылачак республика район шәһәрләрендә әлеге дата уңайыннан махсус программада әзерләнә. Хәзер безнең барыбызга да берләшү кирәк булган вакыт. Шуңа программа яңа төсмер белән туллана. Аның хакында киләсе сюжетта. Бу атнада Татарстанда халыклар бердәмлеге көне уңаеннан бәйрәм чаралары башланып китә. Тантаналарның иң зорысы Казан Экспо күргәзмәләр үзәгенә билгеләнгән. Ул 4 ноябрь көнне узачак. Биредә Татарстан безнең йортыбыз республика фестивале һәм Россия халыкларының бәйрәмнәренә багышланган Бөтен Россия фото күргәзмәләр конкурсында җиңүчеләрне билгеләячәкләр. Программага Татарстанның иң яхшы 70 милли ансамбле чыгышы кертелгән. Аларда 900 дан артык кеше катнашачак. Артистлар безнең республикада яшәүче милләтләрнең мәдәниятен тәкъдим итәчәк. Остаханәләр, уеннар, ярминкә дә була. Әлеге чараны ТНВ һәм ТНВ Планета каналлары көндезге бердә турыдан-туры трансляциялый. Гайнетдинов Азат Галимҗан улына бирелде. Төп бәйрәм чараларының тагын берсе 5 ноябрь көнне була. Гражданлык институтларын үстерүгә өлеш керткән кешеләргә Татарстан президенты премияләре тапшырылачак. Бердәмлектә көч ди халык. Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан башкала халкы һәм кунаклар өчен бай программа әзерләнгән. Бу хакта бүген мэриядә узган киңәшмәдә сөйләделәр. 1 ноябрь көнне Сандугач китапханәсендә күп милләтле Татарстанның музыка традицияләре дигән кичә оештырыла. Биредә фольклор ансамбле чыгышы, викторина, китапханә буйлап экскурсия булачак. Шул ук көнне Дәрвишләр бистәсендәге Сәйд Галиев исемендәге мәдәният йорты каршында төрле милләт вәкилләре агачлар утыртырга җыелачак.
Шәһәрнең мәдәният йортлары да концертлар әзерләгән. 2 ноябрьдә Юнус мәдәният йортында, 3 ноябрьдә Залесный һәм Тимер юлчылар залларында тамашачыларны көтеп калалар. Һәрбер музей, һәрбер китапхана, һәрбер шәһәр концертлар залы фотовыставкалардан башлап, ниндидер шундый зур чаралар узачак. Чөнки чыннан да менә бу тема ул актуаль. Һәм инде президент үз юлламасында да әйтеп китте, 2023 елның тагында менә шушы милли мәдәният һәм традицияларга багышланачагы, димәк, ассызыклана. Тагын да менә шушы теманың мөһимлеге. 4 ноябрьдә Башкалада Казан изге ана иконасы белән хаҗ йөреше узачак. Православие динендәгеләр Благовещение соборыннан Богородица монастырына кадәр бара. Мэриядә бу көнне шәһәр үзәгендә юл хәрәкәте шикләнәчәген хәбәр иттеләр. Бу вакыйга гадәттәгечә күп санлы дин тотучыларны җәлеп итә. Казанның танылуына һәм гыйбадәт урыннарын зиярат итүне үстерүгә ярдәм итә. Башкалада әзерләнгән чаралар 12 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Тулы исемлеге белән Казан мэриясе сайтында танышырга мөмкин. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Бүген Казан мэры Башкала өчен киләсе елга махсус программа әзерләргә кушты. Это не только должны быть песни и пляски. Бу программа ниндидер җыр һәм биюгә генә кайтып калырга тиеш түгел. Казан башкаларга үрнәк булсын. Моның өчен бездә барсы да бар. Күп милләтләрнең бай мәдәнияты, сәләтле балаларыбыз, милли берләшмәләрнең эшлибез дип торган активистлары. Хәзер Татарстанда 173 милләт вәкиле яши. Казанда алар 115, Башкалада шулай 39 милли мәдәни берләшмәдә уңышлы эшләп килә. Илгиз Шакуров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә шулар иде. Сәләмәт булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 931 106 54 91. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Более 1000 пуховиков в одном магазине. Мехомания. ТРК Паркхаус. С 22 октября в Казанском цирке белорусская цирковая программа «Мост» приблизит то, что кажется далеким. Даже игрушки понимают, что важно для безопасности вашего ребенка. Ребенок в машине должен быть в автокресле. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Весь октябрь. Норковые шубы с капюшоном всего 65 000 рублей. Мехомания. ТРК Паркхаус. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. С 25 октября по 5 ноября на втором этаже ДК «Химиков» распродажи индийских товаров. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Календарьның битен әйләндерәбез һәм көзнең 3нче аен каршы алабыз. Безнең республика циклонның тыл өлешендә урнашкан һәм һава торышы тотрыксыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә баулы азнакайда яңгырлар фаразлана, салкын һава уртача 1 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада шулай ук салкын һәм яңгырлы 2 градус. Төньякта Актаныш Әгәрҗе Менделеевскида урыны белән кар фаразлана, уртача 2 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта катырачак һәм шулай ук урыны белән яңгыр, уртача 1 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә салкын һава, явым-төшемнәр көтелә 2 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта яңгырлы
2 градуска кадәр. Чәршәмбе һава торышының характеры сизелерлек үзгәрмәячәк, явым-төшем күзәтеләчәк, күбезенчә кар рәвешендә. Температура фоны шул ук дәрәҗәдә сакланачак. Башкалабыз Казанда салкын һава, урыны белән кар явачак, уртача 3 градус. Җилтен яктан атмосфера басымы төрекемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.